5 Б классында әдәбият дәресе башланды. Улар Талха Гиниятуллинның мизал әсәренә йомғак яһап, Олатайым мизалдары дигән асык дәрес башланы. Дәресең төп бизәге булып, балаларның үз куллары белән яһалган мизалдар. Әйдәгез уларны карап үтәйек. Бөек Ватан һугышы халык йөрәгендә мәңге уңалмас яралар калдырып, каһәрле ут өйөрмәһе булып бөтә илебезне урап сыга. Уның касафаты һәр кешегә, һәр гаиләгә кагыла. Әмма был һугыш халык рухын һындырмай һәм дөнья тарихын батырлык, геройлыктың сагыл өлгеләре менән биләй. Был мизалдар Улатайдан түшләрендә сыңлар әле дип ышанабыз. Гүзәл Иламанова, Илина Юлысбаева, Һинең гимназия каналы.